Есенімсіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина олғатыба қойбір темалар турында қысқаша. Ол шын герой яшын қошаматла соғыршы дұшман қолына әлеккен 16 иптәшін құтқара. Шәһәр үшін мөһим вақиға 51 ел элек шолда бірінші шәһәр трамвайы эшли башлый. Яшын қошаматлы соғыршы шын герой ул дұшман қамалышына әлеккен 16 иптәшін құтқара. Солдатлар яшырынген урман посадкасына кіріп барысында хәтта тәннәрендә бір тырналауларсыз алып шыға. Яшын қошаматлы хәрби хезмәткәр оңа Казанда контрактқа қол қойғаннан соң узган хәрби әзірлік курслары ярдәм иткәнлегенә ышана. Ул яшын қошаматлы Татарстан соғыршысы әлі күптән түгел генә ул Казан янындағы полигонда хәрби әзірлік курслары узган һәм менә инде 16 сугышчан иптәшен коткаруы белән дан казанды. Бу аудио хәбәрне ул үзенең абысына җибәргән. Никто не рисковал, брат, зайти в эту лесопосадку, пацанов оттуда вытащить. Вот клянусь, никто, ни один человек, ни одна душа не рисковала. Твой брат просто, я не рискнул, я просто зашел, всех пацанов оттуда выдернул и все. Башка беркемдә батырчылык итмәгән нәрсәне эшләгәннән соң ул диярлек яшеннең яңа хис кичерешләре, аның уңыш сире бик яхшы әзерлектә. Татарстанда ул контрактка кул куйган һәм махсус курслар узган, анда махсус хәрби операция зонасында булган тәҗрибәле сугышчылар аны хәрби эш зирәклекләренә өйрәткән, дошманга ничек күренмәскә, тузакларны ничек урап узарга һәм беренче ярдәмне ничек күрсәтергә. Досавте были бывшие вагнерцы. Они нас очень сильно и хорошо обучили. Там даже были позывные. Я даже их отсюда могу поблагодарить. Рафа был, счастливчик был, зверь был. Очень сильные и хорошие люди были. Они тоже войну все прошли, эту войну. У них тоже свои ранения. Но они тоже в нас очень много вложили. Вот кто проходил в Казани Досавт, я это могу на все 100 сказать. Даже тупые там могли что-то научиться. Самые слабые там уже становились сильными. Хәрби хезмәткәр асызыклаганча бу әзерлек аңа кирәкле күнекмәләр генә биреп калмыйча, үз-үзенә ышаныч та булдырырга ярдәм иткән. Бүтән сир шунда ки, бу теория түгел, ә махсус хәрби операция сугышчылары тарафыннан тикшерелгән практика. Укыту кыска, ләкин бик бай. Нибары 5 көн эчендә контрактчылар төркемендә эш итү тактикасын, беренче ярдәм күрсәтү нигезләрен, ату өчен позиция сайлауны һәм башка мөһим күнекмәләрне үзләштерәләр. Самое главное, я знаю, что мы за правдой стоим. А они за что стоят, вот это я до сих пор не могу понять. Шәһәр өчен мөһим вакыйга нәкыйле 1 ел элек 1973 елның 8 октябрендә Шолда беренче шәһәр трамвайы эшли башлый. Депо Сидоровка маршруты буенча беренче вагонны үткәрү хокукы өчен машина йөртүчеләр арасында конкурс игълан ителгән. Бүген бу уңайдан предприятиянең ветераннарын һәм бирдә эшләүче хезмәткәрләрен хөрмәтләделәр. Бәйрәмдә минем хезмәттәшем дә булып кайтты. Вместе вышли на линию. Вместе все остались жить. КамАЗның трамвай дәрәсе аларны бәйли. Ижауда троллейбус йөртүчесе булып эшләгәннән соң 1978 елда Владимир Невинчин Шоллыга күченә. Ул трамвай дәрәсенә электрик булып эшкә урнаша, ә инде 3 айдан соң трамвай йөртү буенча курслар уза башлый. Шунда ук уку вакытында булачак хатыны Рима белән таныша. Ирле хатынлы Невинчиннарның гомуми эш стажы 78 ел. Я очень любил работать в трамвае. Когда приходили люди, я их встречал своим приветствием. Люди радовались, садились. Раньше в первое время трамвай ходил битком. Это битком было много народу. Я любила своих пассажиров. Трамвай свой любила. Работу любила. Ә Евгений Архиповны электротранспорт белән язмыш 2000 елларда бәйли. Сержанттан алып полиция полковникына кадәр 30 ел хезмәт юлы узгач ул отставкага китә. Һәм чакыру буенча эшчәнлеген электротранспорт җаваплылыгы шикле җәмгыятендә дәвам итә. Ул 21 ел директорның персонал буенча урынбасары булып эшли. Отличительная черта этого предприятия, вот ему уже сейчас 51 год, вот то, что было заложено в первые годы, когда все те самые наилучшие традиции, которые были на КамАЗе, они до сих пор сохранились здесь. Уважительное отношение. И в первую очередь я хочу сказать, что вот это уважительное отношение к ветеранам.
Ел сайын бірінші шәһәр трамвайын эшләтеп җибәрү уңайыннан предприятиянең ветераннарын һәм эшләүче хезмәткәрләрен хөрмәтләү үткәрелә. Бүген алар өчен чын бәйрәм оештырдылар. Мы за 20 лет нам построили 20 километров трамвайных путей дополнительно. 20 километров. В тот период еще, когда, в принципе, во многих городах это движение закрывалось. Во многих городах. А мы развивались, продолжаем развиваться. Яршолда трамвай хәрәкәте актив үсә. Якын киләчәктә шәһәрдә Мәләкәс Оръягы микрорайонының 16 километр озынлыктагы яңа трамвай тармагын төзәргә планлаштыралар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршолы медицина күлиятендә на пульсе проектының яңа уку елы башланды. Аның кысаларында шәһәр халкын экстремаль ситуацияләрдә беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтәләр. 9нчы төркемнең беренче дәресендә безнең хезмәттәшебез дә булды. Нәрсә ул клиник үлем, ул күпме дәвам итә. На пульсе мәгърифәтчелек проектының 9нчы төркеменең беренче дәресе нәкъ менә шушы кичектергесез хәлгә багышланган. Мы попробовали, пощупали, укололи, например, нет никакой реакции. Отсутствие дыхания, отсутствие сознания и пульса на крупных артериях, кожный цвет покрова бледный, синюшные, зрачки широкие, на свет у нас не реагирует. Булар барысы да клиник үлем билгеләре, шулай ук Чаллы халкына реанимация чараларын ничек дөрес үткәрергә икәнен аңлатачаклар. Беренче чиратта беренче ярдәм күрсәтүче үзе куркынычсызлыкта булуына инанырга кирәк. Алга таба зыян күрүшнең аңындамы яки юкмы икәнен аңларга кирәк. Такие подобные курсы я проходила, когда училась в ВУЗе, в КГУ. Мы проходили тоже их здесь же в медколледже, только на Челногорстрое у нас это была практика. То есть, но знания, они подзабылись, и поэтому я решила возобновить их. Самое полезное это то, что вот на практике можно, получается, на манекене все это испробовать, потому что одно дело, когда ты прочитал где-то в книжке там про те же самые, что надо 30 надавливаний делать, там чередовать с искусственным дыханием, но когда ты по-настоящему это делаешь, уже по-другому воспринимается. Беренче тапкыр на пульсе проекты узган елның февраль ахырында старт алды. Этот учебный год мы начинаем уже с 9-го потока группы. Уже мы набрали и 9-ю, и 10-ю группу. Скажу, что за весь период деятельности этого просветительского проекта «На пульсе» мы обучили порядка 157 жителей города Набережные Челны. Хочу сказать, что даже были жители близлежащих районов, такого как Тукаевского. Дәресләрдә шаулар, кан китү, чит әйберләрнең сулыш юлларына эләгүе, җәрәхәтләр, пешүләр, эт һәм йылан тешләгәндә беренче ярдәмне күрсәтергә өйрәнәчәк. Моннан тыш психолог экстремаль ситуациядә ничек югалып калмаска икәнен сөйләячәк. Курслар тәмамлангач, тыңлаучылар сертификат алачак. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашидова, Артем Колесов, яңалыклар. Суыта бара, демәк җылыра киенергә кирәк. Шалда Белоруссия киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезне һәм шәһәр кунакларын сөендеруен дәвам итә. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә алырга була. Ашыгы сезне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча көтәләр. Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Беларусь җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була. Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә шаулар һәм шәһәр кунаклары Белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгергән инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Күргәзмә ярминкәдә төрек текстилен дә алырга була. Йокы, урын җир әйберләре, мендәрләр һәм одеяллар, плетлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Беларусь аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Агатин, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Эй! Пропала искра в отношениях? Пригласи даму в театр!